Мин дә шат. Шәп егетләр, кызлар. Татарстан рәисе ярдәмчесе алдынгылар балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәтенең региональ бүлеге җитәкчесе Тимур Сөләйманов Зәйгә килде. Эш сәфәрен ул беренче мәктәптән башлады. Дәресләрдән тыш укучыларның нәрсә белән мавыгу, түгәрәкләр эшчәнлеге мәктәп музее белән таныштырдылар. Күптән түгел Зәйнең беренче мәктәп укучылары беренчеләрдән булып, алдынгылар Россия яшүсмерләр хәрәкәтенә кушылды. Опыт есть большой, то же самое, как мы в РДШ состоим с 2015 года. То есть здесь довольно-таки недавно, 2 недели назад, стали первой. Алдынгылар балалар һәм яшүсмерләр хәрәкәте 12 юнәлеш буенча эш алып бара, ул укучыларны мавыгулары буенча берләштерә. Мондый хәрәкәтләрне Татарстанның барлык шәһәр районнарында булдырачакбыз, диде республика рәисе үзенең чыгышында. Моя задача вам рассказать об этом движении, чтобы вы попробовали почувствовать, какое оно на вкус, не поучаствовав там предварительно. Тимур Сөләймановның эш визиты энергетик мәдәният сараенда дәвам итте. Биредә ул районның актив яшьләре белән аралашты. Алдынгылар балалар һәм яшьләрнең гомум Россия иҗтимагый дәүләт хәрәкәтен төзү эшендә катнашты. Яшүсмерләр белән әңгәмә корды.